Тормыш чечекләре, сабый балалар. Габдрахман Әбсәләмов. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле коллегалар. Федераль дәүләт белем бирү стандартлары безнең алдыбызга шундый максат бурычлар куя. Иҗади фикерләүче, инициативалы, белемле, иҗтимагый тормышта актив катнашучы, ике дәүләт телендә дә һәм чит телләрдә дә иркен аралашучы билингваль шәхес тәрбияләү. Һәм менә шушы авыр тормыш шартларында бөтен дөньядагы вакыйгаларга җавап бирүче шәхес тәрбияләү өчен бала тормышта үз урынын таба да белсен, иҗади фикер дә йөртсен, лидер да булсын. Һәм менә ничек итеп без укытучылар төрле технологияларга, метод, ысуллар, алымнарга мөрәҗәгать итәбез. Һәм бүгенге мастер-классның исеме креатив фикерләр сәләтен үстерү дип атала. Әйдәгез әле менә бу рәсемнәргә күз салыйк. Без нәрсәләр күрәбез? Нинди рәсемнәр күрәбез? Камил абый, нәрсә күрәбез? Исеме ничек? Кроссовки. Икенчесе өченчесе кросс чабалар. Шулай бит. Менә шушы өч рәсемне нинди сүз берләштерә? Кросс дигән сүз берләштерә. Кросс дигән сүз янында кроссмос дигән сүз янәшә яши. Инглиз теленнән без аны тәрҗемә итсәк, бу сүзләрнең мәгънәләре кисешү дип атала. Кроссмос методик алымын уйлап тапкан авторлар, язучы педагог Сергей Федин, художник-философ Владимир Петусенко. Кроссворд дигән сүз кроссворд дигән сүз белән бәйле. Ләкин кроссвордта шакмаклар буш, ә кроссвордта рәсемнәр белән тулган. Менә бу авторлар. Наука и жизнь дигән журналда 2002 елда бу методик алым турында басылып чыкты. Игътибар, менә сезнең каршыгызда 9 квадрат. Квадратлар барысы да рәсемнәр белән тулган. Мин аны сезгә укыгыз дип әйтер идем, сез аның ысулын белмисез. Иң беренче ысуллар белән танышу кирәк. Беренче ысул. Димәк, укый башлаганда беренче квадраттан башлыйбыз, бары тик алга барабыз һәм үзәк 5нче квадратта туктыйбыз. 5нче квадраттагы рәсем белән калган квадраттагы рәсемнәрнең мәгънәләре кисешергә тиеш. Икенче ысул. Бу иң уңай һәм укый башлаганда куллана торган ысул. Астан, өстән, яңнан, кырдан, төптән, кайдан да башлап укырга ярый, ләкин шундый шарт бар. Уртадагы 5нче квадрат белән калган рәсемнәр бәйләнгән булырга тиеш. Өченче ысул. Беренче квадраттан башлыйбыз һәм квадрат буенча периметр буенча бары тик алга барабыз һәм беренче квадратта туктыйбыз. Әгәр без кире шушы рәсемгә кайтыйк, шушы өч ысулның кайсысы белән булса да укырга мөмкин. Ниләр күрәбез? Әгәр без активрак булып, ниләр күрәбез? Нинди рәсемнәр? Тукайны беләбезме? Беләбез. Абдулла Тукай, төрле милләт вәкилләре, законнан китабы, гармунда уйныйлар һәм йолалар. Менә без әйтеп чыктык монда икенче ысул белән. Нәрсә күрдек, шулардан да әйтеп чыктык. Ләкин бу рәсемнәр бәйләнгән булырга тиеш. Аның өчен беренче ысулны кулланып, мин сезгә укып күрсәтәм. Беренче рәсемдә татар халык мәкале, татар теле, дуслык теле. Моны халык әйткән. Хәзер беренче рәсем белән икенче рәсем ничек бәйләнә? Бөек Тукайыбыз Габдулла, бик шагыйрыбыз Габдулла Тукай тел турында шигырь язган. Тел турында мәкаль, тел турында шигырь. Икенче рәсем белән өченче рәсем ничек бәйләнгән дип уйлыйсыз? Төрле милләт халыклары Бөек Тукайның шигырьләрен укый. Өченче рәсем белән дүртенче рәсем ничек итеп бәйләнгән? Һәр милләтнең үз йөзе бар, үз сүзе бар, мәдәнияте бар, дине бар. Дүртенче рәсем белән бишенче рәсем. Менә кызык кына бәйләргә була, гади генә киемнәр. Татар халык киемнәре белән дә бәйләп була.
таныйлар һәм үзләренең телләре бар. Тел турында закон китабы бар. Димәк, телләр турында закон китабы белән үзәк 5-нче квадрат ничек бәйләнгән? Бу агачның тамырлары тирәнгә киткән. Һәм законнар турындагы китапта нык тирән каты. Менә күрәсезме? 5-нче квадраттагы рәсем белән димәк калганнарының мәгънәләре кисешеп чыкты. Бу теләсә нинди теманы алып үзәккә куярга мөмкин. Фразеологизмнар карыйбыз. Историядан, рус әдәбиятыннан, татар әдәбиятыннан, биологиядан, җәмгыять белеменнән, математикадан, физикадан космослар төзергә була. Менә бу космосны Исмагилов Илфат 6-нчы сыйныф укучысы төзеде. Әйдәгез чишеп карыйк әле, укып карыйк. Фразеологизмнарны бөтенебез беләбез. Ишебеннән фил ясама, рәхмәт. Җиң сызганып эшлибез. Күкнең 7-нче катында ут белән уйнама. Чәчләрем күрә торган, эт белән мәче яшибез. Колагына аю баскан, көйе булмаган кеше, чиләгенә күрә капкачы. Димәк, фразелар бу мотив тудырганда да бик уңышлы алып. Алмашлык темасы. Димәк, ничек итеп төзергә кроссынысны? Үзәктә менә монда тема була, дәреснең темасы була. Дәреснең структурасы булырга мөмкин, менә шушы этапларга куеп чыгарга мөмкин. Һәм хәят, Фатиха һәм әсәр укырга бирелә һәм ий эшен сораганда, димәк, менә шуңа карап бала сөйләргә мөмкин. Бер тапкыр күрү укуга караганда яхшырак истә кала. Бала телиме, теләмиме, уйларга мәҗбүр була. Менә бу хәят повесте белән шундый кыенлыкка очрадык. Заман белән ул чорларда 1912 елларда нинди заман булганын, нинди хатын-кыз киеме булганын балалар күз алдына китерә алмый. Рәсем ясап карадык. Алар хәзерге заманны килертеп ясап куялар хәятны. Ул үзенчәлекле. Менә бу рәсемне карагач, аның исендә мәңгегә кала. Комиссия Рулинның Ак төнбоек әсәре буенча төзелгән. Кроссмос димәк методик алымын иешләре тикшерү этабында дәреснең темасын, максатын, бурычын билгеләгәндә, төркемләр дәресләр оештырганда, сөйләм телен үстерү дәресләрендә, БРТ һәм БДИ башкарганда 12-нче өлешен, иешләрнең иҗади телен башкарганда, иҗади проект эшләр эшләгәндә һәм класстан тыш эшләрдә дә рәхәтләнеп кулланырга була. Кроссмос методик алымы турында димәк мин буклетлар эшләдем. Рәхим итеп менә мәктәпләребезгә алып кайтып күрсәтеп, кулланырга мөмкин. Сорауларыбыз бармы?